Яш тыйынбы буенча менә бу җомгада Мәгариф министрлыгында общественный совет, дивизион иҗтимагый советның утырышы булачак. Анда мөгаен яш тыйынбы буенча тагын соңгы тапкыр бу тыңлаулар узарга тиеш. Яш тыйынбыны без Мәгариф министрлыгының теләге нияте белән дә чыгарырга телибез интернет вещание дип әйтик инде, тәүлек дәвамында. Тәүлек дәвамында эшли торган канал, балалар каналы. Ул 8 сәгатьнең 4 сәгате үзебезнең иҗат төркеме әзерләгән тапшырулар, 4 сәгате сатып алынган продукция, шуннан туплана 8 сәгатьлек вещание, һәм ул 8 сәгать тәүлек дәвамында 3 тапкыр кабатлана, димәк 24 сәгатькә чыга. Аның бюджеты билгелеме? Аның бюджетын пока мин әле генә әйтә алмыйм, чөнки расланмаган. Узган ел күп медиа. Бу каналга әле без бит әле ул гамәлгә кермәгән. Ни өчен канал түгел, менә үзеннән сорау туган, ни өчен яшьтән аерым канал түгел? Мәсәлән, тамыр бар бит инде башкорт. Бар, менә шуны булдыру буенча бүгенге көндә сөйләшүләр бара. Чөнки Мәгариф министрлыгы һәм бу аның оештырган иҗтимагый совет тарафыннан бу проект якланган очракта, яклау хуплап тапкан очракта ул документ керәчәк президент администрациясенә, президент администрациясе тәкъдим итә президентка. Менә шундый суммага, менә шундый эчтәлектәге сезгә канал, әгәр дә сез риза булсагыз, рәхим итеп мәхәрегезне сугыгыз әле. Шуннан соң инде без аяк тибеп кычкырып әйтә алачакбыз, яшь тыйынлы каналы шулай эшли башлаячак.